Дәвам итәбез. Шейх дәвам итә. Вакад җаа фи хадисин عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه وصف شهر رمضان بأنه شهر مبارك. Аннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән тагы хадис килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ул хадисендә Рамазан аен сыйфатлый бәрәкәтле ай дип. Калә саллаллаһу алейһи вәсәлләм пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейһи вәсәлләм Әтәкум шахру Рамадана шахрун мубарак. Сезгә килде Рамазан ае, бәрәкәтле ай. Ифтарадаллаһу алейкум сиямаху фихи туфаттаху абвабул җанна. Аллаһ Тәгалә сезгә уразаны фарыз кылды. Һәм ул Рамазан аенда җәннәт ишекләре ачыла, ва тугаллаку абвабун нар, һәм җәһәннәм ишекләре ябыла, ва тусаффаду марату шаятин. Һәм шайтаннарның башлыклары булган бик тә бозык шайтаннары буауга утыртыла. Бу хадисне алдык без, Ан-Насаи, Шейх Албани рахмалла бу хадисне сахихка чыгара. Әйтә, «Ва мин мин аль-хадиси васфу наби саллаллаху алейхи вассалам ли шахри Рамадан бианаху мубарак». Һәм бу хадистән без файда алабыз. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалам бу Рамазан аен сыйфатлый, ул бәрәкәтле ай дип. Ва баракатун хаза шахр татанавалу кулл лахзатин мин аль-лахазати ва кулл саатин мин ас-саати мин аввали духулихи иля ан яхруҗ. Шулай иттереп, шушы айның бәрәкәте һәрбер сәгатендә, һәрбер мизгелендә инде кеше үзенә бәрәкәт ала. Шушы айның беренче көненнән алып һәм шушы айдан чыгып киткәнче кеше һәрбер сәгатендә, һәрбер мизгелендә үзенә бәрәкәт ала, файда ала. Хәерлекләр ала, изгелекләр ала. Үзенә шулай иттереп хәерлекләр җыя, изгелекләр белән. Факулу ләгълатин минәл ләхазатихи мубаракун. Шулай иттереп бу бәрәкәтле айның һәрбер мизгеле ул бәрәкәтле. Һәрбер минуты, һәрбер секунды бәрәкәтле. Әрәм-шәрәм итәргә кирәк түгел. Ва фихи бәрәкәтун азима. Анда бик күп, бик зур бәрәкәтләр. Ва хайратун гамиматун. Бик күп хәерлекләр. Ва афдалун кәсира. Һәм бик күп фазиләтләр. Мин бәрәкәти хәзә шахри ма ахбара бихи наби саллаллаху алейхи вассалам фи хәзә хадис анна абваба джаннати фихи туфаттаху ва бабун нирани тугаллаку. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи бу хадисендә безгә хәбәр бирде. Бу айның бәрәкәтләреннән җәннәт ишекләре ачыла һәм җәһәннәм ишекләре ябыла. Ва марадату шаятини юсаффадун. Һәм шайтаннарның башлыклары, бозыклары, алар инде чылбырга утыртылалар. Ва хади баракатун мухтассатун бихада шахр. Һәм менә бу бәрәкәт, бу факат шушы айга гына кагыла, Рамазан ае белән чикләнә. Ла такуну фи гайрихи минә шухур. Мондый бәрәкәтләр, мондый хәерлекләр башка айларда булмый. Абабул җәннәти куллуха туфаттаху ла ла юглаку минха баб. Җәннәт ишекләрен җәннәтнең бөтен ишекләре дә ачыла һәм аның бер ишеге дә ябылмый. Ва бабун нари куллуха тугаллаку ла юфтаху минха баб. Шулай ук җәһәннәм ишекләре дә барчасы да ябыла һәм аның бер ишеге дә ачык калмый. Ва марату шаятин юсаффадуна فلا يستطيع واحد منهم أن يخلص إلى أحد من الناس كما كانوا يخلصون إليهم في غير هذا الشهر. Һәм шайтаннар да буага утыртыла, һәм башка айлардагы шикелле кешеләргә тәэсир иткән шикелле Рамазан аенда алай алар тәэсир итә ала алмыйлар. Рамазан аенда андый тәэсир алар эшли алмыйлар. Аны без үзебез дә исәп, шулай бит. Рамазан кергәч инде кеше мөселман кеше җиңеләеп китә. Ничектер менә өстән ниндер авырлык төшкән кебек. Аңа хәерлек эшләргә җиңел, менә ашкынып кына тора ул. Ә гөнаһ эшләргә куркып тора. Тукта, минем бит уразам бар. Алла Тәгалә уразамы бит анар кабул итмәс. Әйе, инде куркып тора. Куркып тора һәрбер гөнаһтан. Вахади куллуха баракатун азиматун ташхазул химам. Һәм менә болар бөтенесе дә зур бәрәкәтлеләр. Шушындый зур бәрәкәтләр кешеләргә бирә теләкләрне арттырырга, көчәйтергә, вату кыйзу әл-азаим, үзенең теләген уятып җибәрергә бәрәкәтләр ярдәм бирә. Менә мондый хәерлекләр, мондый яхшы, хәерле хәбәрләр безне инде көчәндереп җибәрә. Ва тунашиту н-наса лиикбали аля таатиллаһи табарак ва тааля. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгаләгә буйсынуда, аңа ашкынуга, аңа юнәлүдә кешеләрне җанландырып җибәрә. Ва ләү ахазна натахаддату мин хайрати хада шахр ва хасаисихи ва фадаилихи ва маканатихи ла тала бинал макам. Әгәр дә без шушы Рамазан аеның хәерлекләрен, аны хас булган хөкемнәрен, хас булган фазиләтләрен, өстенлекләрен хәзер сөйләсәк, әлбәттә, безнең урыныбыз, безнең сөйләшүебез бик озынга китәр. Ләкин антакилу иля хадис ан ба'ди ма янбагый алейна ан настакбила бихи хада шахр. Ләкин әйдәгез, мин күчәмен хәзер икенче сүзгә. Безгә нәрсә йөкләнә соң? Ничек без Рамазан аен кабул итәргә тиешбез? Монда инде шейх озын итеп башта кереш сүзен әйтте. Аннан соң инде хәзер әйтә, ярар, әйдәгез асыл сүзгә күчик. Без ничек кабул итәргә тиешбез? Ничек каршы алырга тиешбез Рамазан аен? Әү кәйфә якуну истикбалуна ләһ. Ничек безнең каршы алуыбыз булырга тиеш Рамазан аен? Фәадау бәйнә ядәйл карил кәрим нукатан адидәтән мухиммәтән җиддән. Һәм укучы кешегә, шушы китапны укучы кешегә мин хәзер берничә бик тә мөһим нокталарны куячакмын. Әл-әмру әүвәл, беренче нокта. Янбә алейна ан нафраха бихаза шахр айнда духулихи фархан азиман. Шушы ай керү белән безгә бөтенебезгә дә шатланырга кирәк. Күрәсезме? Бу ай керү белән, Рамазан ае керү белән безнең йөрәкләребездә шатлану хисе булырга тиеш, шатлану булырга тиеш. Менә бу шатлану хисе ул безне дәртләндерә, шулай бит? Безгә көч кертә, безне канатландыра. Син изгелеккә катырак ашкына башлыйсың, юмартлана башлыйсың. Ван нусарра би мәкъдәмихи һәм аның килеп җитүе безне шатландырырга тиеш. Ван якуна лаху фи кулубина маканатун алия һәм безнең йөрәкләребездә Рамазан ае зур урын алып торырга тиеш. Ва манзилатун рафиа бөек урынны алып торырга тиеш. Ва нахмадаллаһа җәллә ва аля галя ан манна алейна би булугихи. Һәм без Аллаһка шөкер әйтергә тиешбез, Аллаһны мактарга тиешбез, Аллаһ Тәгалә безне шушы айга җиткергәне өчен. Күрәсеңме, без шушы Рамазанга җитеп исән-саулар җиткәнебез өчен Аллаһ Тәгаләгә мактау әйтергә тиешбез. Фәкәм минән унасин шәһиду шәһра Рамадан аллази мада. Һәм без беләбез, күпме кешеләр үткән Рамазаны үткәрделәр, шулай бит? Әйе, хәтта исемләп тә беләбез. Әйе, алар Рамазанны үткәрделәр теге елны. Ошухур лати каблаху. Һәм шулай ук моңа хәтле Рамазан хәтле булган айларда да без ул кешеләрне күрдек. Вәләкин ин катага бихимул әҗәл, ләкин аларның вакытлары өзелде. Менә алар инде Рамазан аена ирешмәделәр. Вәләм юдрику хаза шәһр. Һәм Рамазан аенга алар ирешмәделәр. Вә кану яташаввафуна лидракихи. Ләкин алар бит һәр барчасы да теләделәр Рамазан аенга ирешәм дип. Эх, Рамазанга ирешсәм, эх, Рамазанга ирешсәм дип һәрберсе дә теләделәр. Вәлә надри Руббама анна бa'дана кад ла юдрикуху. Һәм без хәзер дә үзебез дә белмибез бит әле. Безнең бөтенебез дә Рамазанга ирешерме, юкмы, керербезме, юкмы? Әле Рамазанга берничә көн бар. Руббама анна бa'дана кад юдрику бa'даху. Һәм мөмкиндер, кайберләребез дән кайберләре ирешер. ولهذا ينبغي أن نحرص المسلم إذا أكرمه الله تبارك وتعالى ومن عليه ببلوغ هذا الشهر أن يحرص على حمد الله. Һәм шулай булгач, һәрбер мусульманга ваҗиб булып тора, кирәкле эш булып тора. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә аны шушы айга керткән икән, шушы айга исән-сау җиткергән икән, аңа инде тырышырга кирәк. Аллаһ Тәгаләгә шөкер итүдә, аңа рәхмәтле булуда, аны мактауда. Ва шукрихи аля ан манна алейхи би булухи. Ул Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә тиеш, Аллаһ Тәгалә аңа шушы айга җиткергәне өчен. Ва ла шакка анна булугаху шахр Рамадан ва анта фи сиххатин ва афиятин ва саламатин ва иманин ни'матун азима ва миннатун кабира янбагъ ан тукаддира кадраха ва ан та'рифа маканатаха. Һәм бер дә шик тә юк, син шушы айга ирештең, һәм син сау-сәламәт, син исәнлектә, син иминлектә. Син иманда, һәм бу зур нигъмәт бит ди, зур нигъмәт. Син ислам динендә, мөмин мөселман, һәм син иманда, бу зур нигъмәт. Зур нигъмәткә ирешкәнсең. Шулай булгач, шушы нигъмәтне син аның кадерен белергә тиешсең һәм аның урынын белергә тиешсең. Баракаллаһу. Чынлап та шулай, шулай, чынлап та шулай. Син исән сау. Әйе, хәтта кайбер мөселманнар Рамазан аенга ирешеп тә, ләкин ураза тота алмыйлар. Сәламәтлекләре бирми, шулай бит, сәламәтлекләре бирми. Яки язва чире бар, яки тагын бер чире бар, яки мондый чире бар, шулаймы? Ниндидер сәбәпләр белән ул ураза тота алмый. Бик тотасы килсә дә, бик тотасы килсә дә. Яки, мәсәлән, кеше диндә түгел, намазда түгел. Субханалла, алар көндезләр ашап йөриләр. Субханалла, карыйсың, нинди хәерлектән мәхрүм икәнлекләрен күрәсең. Аларга карасаң кызганыч инде. Аларга карасаң кызганыч. Аларны бик каты жәлләү белән карыйсың аларга. Әй, намазларын укымыйлар, уразаларын тотмыйлар. Көне төне гөнаһта. Аллаһка каршы көне төне гөнаһ кылалар. Шундый күп хәерлекләрдән, күп изгелекләрдән, бәрәкәтле бәрәкәтләрдән мәхрүм. Мәхрүм кешеләр. Ләкин Аллаһ Тәгалә, әлхәмдүлилләһ, сиңа иман биргән, сиңа иминлек биргән. Иминлек, тынычлык. Әй, куркып та әйтмисең, э, мин тота алырмын микән, юк микән, мине алып китәрләрме, алып китмәсләрме, нәрсә булыр минем белән? Әй, э, шулай бит. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның нигъмәтендә яшибез. Ва инна мин шукрика ли ни'матиллахи алейка бибулуги هذا الشهر العظيم أن تحرص على جد جد والاجتهاد في طاعة الله فيه بلغك الله إياه. Һәм синең Аллаһ биргән нигъмәтләргә булган шөкерең ничек булырга тиеш? Ә ул шушы айга ирештем дип булган шөкерең, ул тырышу кирәк һәм Аллаһның буйсынында үзеңнең көчеңне түгү кирәк. Шуңа да нәрсә соң ул шөкер? Шөкер ул йөрәк белән әйтү, телең белән әйтү һәм гамәлләр кылу. Йөрәк белән әйтү ничек ул? Син йөрәк белән килешәсең, әйе, бу бит Аллаһ Тәгаләдән, әйе, Аллаһ Тәгалә мине шушы Рамазанга җиткермәгән булса, миңа Аллаһ Тәгалә һаман да яшәргә мөмкинчелек бирмәгән булса, Мин бит ирешмәс идем. Әгәр Аллаһ Тәгалә минем җанымны алган булса, мин ирешә алмас идем. Бу бит факат Аллаһның нигъмәте, Аллаһка гына мактау итәсе. Монда минем бер ни заслугым юк. Мин озаграк яшәвемә, монда минем бер ни заслугым юк, шулай бит? Синең кебек, бәлкем синнән яшьтә яшьрәк кешеләр үлеп китәләр. Ә ник син үлмәдең? Ул бит яшьнең үзе аның да үләсе килмәде бер дә. Бер дә үләсе килмәде. Ләкин ул үлгән, ә син исән. Бу Аллаһка рәхмәт итү кирәк түгелме? Менә син йөрәктән моны килешәсең. Бу Аллаһның нигъмәте, Аллаһның рәхмәте. Һәм телең белән сөйлисең, телең белән җиткерәсең. Кардәшләр, без бит Аллаһның нигъмәтендә яшибез. Әлхәмдүлилләһ, без Рамазан аена кергәнбез. Бу Аллаһның зур нигъмәте һәм телең белән шөкер итәсең. Аллаһны мактыйсың. Субханаллаһ, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, вахдаху ла шәрика ләһ. Аллаһны мактаулар белән мактыйсың, бөеклисең. Коръән укыйсың, дога кыласың. Аннан соң өченче төр шөкер, ул әгъзалар белән шөкер итү. Әгъзалар белән шөкер итү ничек була? Аллаһ биргән нигъмәтне Аллаһ теләгәнчә куллану. Аллаһ теләгәнчә куллану. Менә син Рамазан аенга ирештең. Аллаһ Тәгалә синнән нәрсә тели? Әйе, Аллаһ Тәгалә тели, син Аллаһта булган гыйбадәттә тырышуыңны тели. Ураза тот, төнге намазларын укы, Коръән укы, хәерлекләр эшлә, изгелекләр эшлә, кардәшләреңә булыш, садакалар бир. Менә ничек ничек эшли аласың? Менә бер секундында, бер минутында исраф юкка чыгарма. Һәр минутын, секундын хәерлектә куллан. Менә Аллаһ Тәгалә синнән шуны тели. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә теләгәнне син эшләсәң, менә син шөкер итүче буласың. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә теләгәнне эшләмәсәң, тырыш булмасаң, Син шөкер итүче түгел. Ә әгәр дә шөкер итмәсәң, Алла Тәгалә ул нигъмәтне нишләп ала? Тартып ала. Алла Тәгалә ул нигъмәтне тартып ала. Ничек Алла Тәгалә әйтә? Ва истәзәнә раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум. Менә сезнең Раббыгыз әмер итте, хөкем итте. Кем дә кем әгәр дә сез шөкер итсәгез, мин биргән нигъмәтләргә, мин аны арттырачакмын. Мин аны арттырачакмын дип әйтә. Иншалла, икенче елга да ирешерсең, өченче елга да ирешерсең һәм бу айны да төгәлләп бетерерсең. Һәм шөкер итсәз арттырам. Ничек ул? Менә син изгелекләрне эшли башлыйсың бит. Садака бирәсең. Алла Тәгалә сиңа икенче яктан тагы мөмкинчелек бирәчәк. Менә монда да сака, монда да садака бирергә була, монда да садака бирелә, бирергә була. Аннары юллар ачыла башлый сиңа. Коръән укыганда сиңа җиңеләеп, башта сиңа авыррак була, аннары җиңеләя, аннары җиңел, аннары тагы да җиңеләеп китә. Алла Тәгалә җиңеләйтә. Шулай ук намаз уку, шулай ук, шулай ук таравих намазы уку. Әгәр дә сиңа башта бер җүз уку читен икән, авыр икән, сабыр бул, басып тор, шөкер бул, шөкерле бул. Һәм бу шөкер итүдән бит инде Алла Тәгалә арттыра. Аннары сиңа 200 укырга бик җиңел. Аннары 200 не укыйсың, өченче җүз ансы да җиңел, дүртенче җүз уку да җиңел, бишенче җүз дә уку җиңел сиңа. Җиңел. Чөнки Алла Тәгалә нишли? Арттыра, нигъмәтне арттыра, җиңеләйтә сиңа. Күрәсеңме? Ула ин кәфәртум, ә әгәр дә күферлек китерсәгез, шөкер итмәсәгез, инна азаби ләшәдид. Чынлыкта минем газабым бик тә көчле. Алла Тәгалә ул нигъмәтен эшли, тартып ала, тартып ала. Әгәр дә Алла Тәгаләгә шөкер итүче түгел икән, намазда басып торганда да, уф, кайчан бетәр инде, кайчан бетәр инде, кайчан бетәр, что-то озак укый бу, озак укый бу, дип шулай торып утырасың икән, конечно, авыр була сиңа. Конечно, авыр була. Алла Тәгалә сиңа йөрәгеңә тәм кертми, рәхәтлек кертми. Син интегеп кенә басып торасың, үзеңне көчләп, теләмичә басып торасың. Баракаллаһу фикум. Әйтә шейх, шулай иттереп, Аллаһка булган шөкерең ул синең тырышу, бик каты тырышу. Ва ихриз аля аль-кыям би хаккиллахи, тырыш Аллаһның хакын үтәүдә. Фихи мин сиямин ва кыямин ва таатин ва тақаррубин иля лиллахи. Шулай иттереп, шушы айда ураза тоту, төнге намазларда тору һәм Аллаһка буйсыну һәм аңа якынаю. Ва бу'дин анил Умури лләти хәррамаһа Аллаһ, һәм Алла Тәгалә тыйган эшләрдән ерак булу, тыйган эшләрдән тыелу. Вакад кана мин суннәти нәби саллаллаһу алейхи вәсәлләм, ида раа хилаля, хилалун әй шәһрун мин минә шухур. Һәм пәйгамбәребез сөннәтеннән булып тора. Әгәр дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм яңа кергән айны күрсә, хилалны күрсә, хилал нәрсә ул? Яңа кергән ай. Бу инде айларның тууы. Менә Аллаһның ае 12. Шушы ай бетә һәм туа, бетә һәм туа. Менә туган вакытта ай хиләл дип атала. Һәм кайчан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи туган айны күргәч, шушы дога шушындый дога кыла торган булган. Аллаһумма әһлилһу алейна бил юмни вал иман вас саламати вал ислами Рабби ва раббука Аллаһ. И Аллаһым, и Иләһем, керт безне шушы айга иминлек белән һәм иманлык белән, сәламәт хәлдә һәм исламда. Күрәсезме? Э, икенче рәвешләрдә килә монда бил әмни. Монда бил юмна килде. Икенче рәвешләрдә килә бил әмни. Раббым безне бу айга керткәндә керт иминлек белән. Менә бу айга керәбез, яңа айга керәбез. Әлбәттә, бу дога Рамазанга кагылмый, бөтен айга да кагыла. Бу айга керткәндә безне иминлек белән керт. Бу айны без үткәрик тынычлык белән, иминлек белән, исән-саулык белән һәм иманда үткәрик. Иманда үткәрик. Һәм сәламәт килеш үткәрик. Безне чирләттереп яки безне бәла-казарга ирештереп түгел, ә сәламәт килеш үткәрик. Һәм исламда үткәрик, мөселманнар булыйк шушы ай эчендә. Рабби, Раббука, минем Раббым һәм синең Раббың ул Аллаһ Тәгалә. Бу соңгы җөмләсе күрсәтә, Хиләл ай ул Раббы түгел. Моны бу инде соңгы җөмләсе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тәүхид белән бәйләп җибәрә. Әй, менә әгәр дә карасак, пәйгамбәребез догалары һәр вакытта тәүхид белән бәйләнгән. Шулай бит? Тәүхид белән бәйләнгән. Һәм монда да, э, чөнки мөшрикләр алар я кояшка гыйбадәт кылганнар, я айга гыйбадәт кылганнар, я потларга нәрсәләргә генә гыйбадәт кылмаганнар. Һәм монда ишаратлап пәйгамбәребез күрсәтә, минем Раббым айны барлыкка китерүче, Шушы айны кертүче һәм чыгаручы ул Аллаһ Тәгалә, исәнлекне бирүче Аллаһ Тәгалә, сине диндә тотучы Аллаһ Тәгалә, иминлекне бирүче Аллаһ Тәгалә. Шуңа әйтә, минем Раббым һәм синең Раббың ул Аллаһ Тәгалә. Бу хадисны Тирмизи һәм Әхмәд үзләренең сөннәт җыентыкларында китерә. Тирмизи рахималлаһ рахматуллаһи аны хасанга чыгара, хасан дип әйтә. Һәм бу хадисне Талха ибн Губайдулла радиаллаһу анһу тапшыра. Әлбәттә, бу хадис тагы берничә сәхабидән килә. Гумардан килә һәм башка сәхабәләрдән килә. Һәм Аль-Хафиз ибн Хаҗар Аль-Аскалани уже Тальхадан килгән хадисне ул да аны хасанга чыгара, хасан дип әйтә. Һәм шулай ук Шәйх Албани рахмаллах э, әйткәнебезчә, бу хадисне башка сахабалар да тапшыра. Ул сахабаларда булган хадисләрне Шәйх Албани рахмаллах э, даифка чыгара. Ләкин э, бер китабында әйтә, менә бу э, берничә сахабәдән килгән хадисне җыештыргалап, инде әйтә, ул хадис дөрес дип әйтә. Менә бу Тальханың хадисе хакында. Баракаллаһу фикум. Шулай итеп, бу хадис тәге булган дога инде исбатланылган. Шулай бит? Әйтә шейх, Фәидә әкрамәкаллаһу ва дахала алейка хада шахр мубарак. Әгәр Алла Тәгалә үзенең рәхмәтен сиңа күрсәтеп, син шушы бәрәкәтле айга кергәнсең икән, яни сиңа килде бәрәкәтле ай. Ва раайта хилала. Һәм шушы айның туган аен күргәнсең икән, хилалне күргәнсең икән, фаду би хада дуа аль-мәсур аллази кана ядгу бихи ан-наби саллаллаху алейхи вассалам. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи дога кылган доганы син дә дога кыл. Син дә дога кыл, шуны дога сора. Әлбәттә, хәерле дога, шулай бит. Әңдә руъяти хилал кулли шәһр. Һәрбер айда шушы ай туган вакытта шушы доганы кыл син. Ва хуа дуаун азим. Бу бик зур дога бит ди. Тәсәлүху фихи раббака. Син үзеңнең Раббыңнан сорыйсың. Ан юбарика лака фи шәһрик. Шушы кергән аеңда Алла Тәгалә сиңа бәрәкәт бирсен. Күрәсең, син айга керәсең һәм шу айга кергәндә син Алла Тәгаләдән сорыйсың дога, бәрәкәт сорыйсың, хәерлек сорыйсың, иминлек сорыйсың. Ва ан ямунна алейка фихи бил юмна вал иман вас салама мин шурур вал кыям би хукукил ислам аля ваҗхи аллази юрди рабб. Син сорыйсың үзең Раббыңнан, Аллаһ Тәгалә сиңа иминлек бирсен, иманлык бирсен һәм бөтен зыяннардан Аллаһ Тәгалә сакласын. Менә бөтен афәтләр бар бит җир өстендә. Җир өстендә нинди генә афәтләр булмасын, ул ерткыч хайваннар сиңа һөҗүм кыламы, ул сиңа башка мәгънәсез кешеләр сиңа һөҗүм кыламы, ул юлдагы булган афәтләр булсынмы, һәм башка башка афәтләр булсынмы, шушы афәтләрдән Аллаһ Тәгаләдән иминлек сорыйсың һәм Ислам хакын торгызуны сорыйсың, ничек Раббы үзе риза булган хәлдә. Алла Тәгалә риза булган хәлдә шушы исламда булган хөкемнәрне үтәүдә Алла Тәгаләдән ярдәм сорыйсың. Фәлә шәккә әннә булугака хада шәһр ни'ма азима. Сүз дә юк, берни шик тә юк, шушы бәрәкәтле айга ирешүең бу зур нигъмәт. Туҗибу алейка шукра Аллаһи алейха һәм ваҗиб булып тора Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылырга. Сиңа ваҗиб булып тора Аллаһка шөкер итәргә. Ван тагдураха хака кадриха һәм аның кадерен белү сиңа кирәк. Кадерен бел. Кадерен бел бу әйбернең.